Без эшләдек 21 мең, менә 24 мең гектар җирне әле урып җыйнасы бар. Ну, шулар эчендә инде безнең положение ничегрәк? Солы буенча 551 гектар эшләсе калды, каласы калды. Моның буенча начар дип әйтергә кирәк, Наратта хуҗалыгы 3 кенә гектар алынган. Әнәктә әле бер грамм да солы алынмаган, Ташкында тоже шушындый ук әйбер. Сәфәрдә яртысы гына, Экономда яртысы гына, нидә, агрофирма Актанышта тоже 200 гектарга якын солыны җыйнап аласы бар. Көзге бодай, безнең бит инде узган елга караганда өч тапкырга күбрәк майданы, 9345 гектар, шуның инде 8082 гектары бүгенгесе көнгә җыйнап алынды. Уртача уңышы, җыйнап алынган уңышы 51 центнер. Иң зур уңыш шунда, шулай. Иң зур уңыш шунда. Уңыш мәсьәләсе, ну, конкретно монысын инде дальше больше әйтербез. Безнең тау хуҗалыгында җыйналып бетмәде, бер 40 гектар тирәсе. Аннан соң инде Әнәк агрофирмасында бу бер 300 гектар, 400 гектар һәм Эконом хуҗалыгында байтак кына саннар күренә, 450 гектар, бүгенгесе көнгә 80 гектар гына җыйналып алынды. Аннан соң Чәчердә, Шәчеринада безнең бу 200 гектар тагы җыйнап аласы бар. Бу асылда инде көзге бодай турында әйтәсе килә инде. Арыш мәсьәләсе буенча безнең узган елга караганда әллә ни күп түгел, ну 2983 гектар. Бүгенгесе көнгә 1185 гектары җыйналып алынды. Әле җыйналып бетмәгән хуҗалыклар байтак кына күренә. Бүгенгесе көндә күрде, күрәсез бит инде, бу арыш инде җиргә бетеп бетте. Беренчедән, аны чүп үләннәре үзенә тартып алып бетерде бит инде. Арыш белән башлыйбыз, арыш белән бетерәбез. Тагы да көтәбез икән инде. Әле шул килеш калырга да может. Моның өчен инде мөмкин кадәр белән файдаланырга. Хәзер моны инде ничек булса да җыйнап алырга кирәк. Борчак мәсьәләсе буенча 300 гектар борчакны сугып аласы калды. Бүгенгесе көндә бер грамм да алынмаган ПСК Агыйделдә 100 гектар. Аннан соң инде Ташкында бер 30 гектар калды. Әнәк Алга хуҗалыгында 65 гектар һәм 100 гектар Эконом хуҗалыгында. Калган хуҗалыклар борчакны алып бетерделәр. Һәм уртача уңышы да инде узган елга караганда күбрәк, 32 центнер тәшкил итә. Борчакның уңышы начар түгел, 32 центнер ягъни. Аннан соң инде арпа турында әйтәсе килә инде, 13 мең гектар безнең арпа культурасы бар бит инде, бүгенгесе көнгә 6596 гектары җыйналып алынды, тагы 6441 гектар әле җыйнап аласы бар. Арпа нинди культура икәнен беләбез бит инде, тагы көчле яисә бозлы яңгыр җава икән инде, бу арпа калмаячак дип уйлыйм. Ну, язгы бодайга безнең инде иң беренчеләрдән булып агрофирма Актаныш керде. Монда инде санны уртача уңышын 30 центнер күрсәтә инде. Рамил бит инде басуында барып баскачтан инде 40-50 центнер күрсәтә ди инде. Менә шушылай булгач та инде тагы мондагы саннарны уйларга кирәктер инде. Иң югары күрсәткечне пока Нигез хуҗалыгы язгы бодай буенча 51 центнерны бирә иде. Калган хуҗалыкларда инде боларда аңа караганда әзрәк. Уртача уңышы 33 центнер узган ел булган, бу 29 центнер уңыш. Бу сөенечлесе нәрсә инде? Язгы бодай буенча агадан әйтеп булмый, пока дип исәплим. Безнең выборочно гына кереп бетте. Выборочно. Иртә өлгерә торган безнең бит инде берничә сорт бар инде. Менә шушы сортларның күрсәткече инде бу основной. Бу Иринның, әйеме? Әйе. Аннан соң инде безнең бикене бер. Сөенечлесе нәрсә дидең син? Иртә, ә, нигә, иртә өлгерә торган сортлар инде бер вакытта да инде безнең 25-30 центнердан артмады. Ну, әле менә соңгы күрсәткечләр алган, җыйнап алганда инде, ә соңыннан 35-40 центнер бирәләр. Шулай булгач та инде безгә барыбер, әгәр дә моны бик күпләр әйтә бит инде, әйтү генә дә түгел, күреп тә торабыз, 78 нче елны әйтергә кирәк инде, бу озимой культураларны погода җыйнап алырга мөмкинлек бирде, ә калганы шул килеш калды. Менә мин ул вакытта Чалманатта эшли идем, иртәгә Октябрь бәйрәме дигән көнне уборка бетте. Һәм хәтердә калган, әлемдә. Яңа инде 800 гектар әйбер калды. Моңа берничек тә теге шундый погода килмәс дип әйтеп булмый. Хәтта инде безнең егәрлекләр дә күбрәк, чем нигә эшләр өчен инде. Ну, погода булмаса, егәрлек белән генә бер нәрсә дә эшләп булмый. Шуның өчен инде, әгәр дә басуга кереп, көндәлек әйберне киптереп, аны сарарлык мөмкинлек бар икән, бер генә агрегатны туктатып тормаска кирәк дип әйтәсе килә. Минем инде Ингел Абыш белән сөйләшкәч тә инде бу нигә инде көзге чәчү мәсьәләсе. Хәзер аңа пешкәнче. Төп вопрос ни? Орлык салып калдырырга кирәк безгә. Әйтәм дальше. Әйтәсеңме? Көзге чәчү мәсьәләсе буенча инде. Без бит инде алдан ук сөйләштек. Нинең 40%-ын, бөртекле культураларның 40%-ын инде озимый культуралар чәчәргә дип инде. Сез бит инде барып интернетны карап торасыз, нинең Минсельхозның инде болай гына әйткәндә соткасын да карыйсыз инде. Кайда иң югары уңыш? Бүгенгесе көндә Зәй районында бит инде 60 центнер уңыш бирә инде. Әгәр дә структурасына карасаң, боларның инде 60% көзге бодай. Көзге бодай. Ә безнеке 22%. Һәм күргәнегезчә инде, үзегездә булганча инде, иң югары уңыш көзге бодай бирә бит инде. Менә шундый сан гына китерәсе килә инде минем, болай гына әйткәндә, район буенча бүгенгесе көндә 48% уборный площадь тема. Шуның 22%-ын безнең структураның 22%-ын озимая культура алып тора. Ә җыйнап алынган уңышның 54%-ын көзге культура алып тора. Менә шуның өчен инде мин көзге чәчү мәсьәләсе буенча инде башка аңлатырлык дәрәҗә таба алмыйм. Һәм һич кенә дә аңлап булмый, моның инде болай гына әйткәндә, ни өчен чәчмәгән икән? Бүгенге көндә барлык хуҗалыкның бер генә хуҗалыкныкында инде ашламасы юк, калган хуҗалыкларның бөтенесендә ашламасы бар, чәчкеч бар, семена алдык, шулай бит инде. Аны эшкәртеп эшләү өчен инде бөтен үткәрлекләр дә бар. Һәм инде эшкәртелгән җир мәйданы да бар бүгенге көнгә. Менә көзге чәчүгә җир әзерләү мәсьәләсе буенча ничегрәк соң безнең? Бөтенесе 11 мең, 18 меңнең 11 меңе эшкәртелгән. Нигез хуҗалыгы 100% белән эшләде. Бу җиткерелгән заданиенең инде. Башак хуҗалыгы 60% гына эшләде. Нур хуҗалыгы 58%, Тамыр хуҗалыгы 52%, СПСК 10%, Сак хуҗалыгы 61%, Алга хуҗалыгы 49%, Икона 43%, Әнәк 52%, Сиялек тә пока эшкәртелгән 1 гектар җирдә юк. Менә шушылай рәт хуҗалыклар. Бу хуҗалыклар бит кайчан җир эшкәртеп, нигә көзге чәчүгә җир әзерләп бетерәләр дә һәм кайчан чәчеп, аннан югары уңыш алырга өмет итәләр. Бу бит өмет ителә торган әйбер түгел инде. Монда бит мин генә агроном түгел. Сезнең арада да инде болай гына әйткәндә зур аксакаллы агрономнар бар, белгечләр бар һәм озак еллар эшләгән кешеләр. Ә көзге чәчү бөтенесе бүген бит инде Нәфис әйтеп китте, 51 мең гектар әйбер, 1051 гектар җир чәчелгән дип. Ә башкаручы хуҗалыкларда кемнәр генә? Нигез чәчә башлады, Нур чәчә башлады, Чишмә, агрофирма Чишмә чәчә башлады. СПСК Агыйдел 25 гектар чәчте, Наратлы 200 гектар чәчте, 250 гектар, Нурбаян 345, иң беренчеләрдән башлады Нурбаян. Ә инде уңышын гына карасак та инде бүгенге көндә уборкасы 80% беткән икән, бу бит моның роле дә шушындай. Алга хуҗалыгы 36 гектар, Әнәк хуҗалыгы 150 гектар, агрофирма Чишмә 30 гектар, о Чишмә әйткәнем инде 40 гектар. Менә бу бөтенесе 1051 гектар. Безнең бит инде арыш чәчү буенча срок үтеп бара, бүген 21, последний срок. Хәтта инде без алдан сөйләшсәк тә инде 5-сеннән терлекләргә чәчә башлабыз дип. Ә бүгенге көндә шушы гына хуҗалыклар чәчә башлаган. Ә инде көзге бодайныкы, болай гына әйткәндә, полностью керде инде. 5 сентябрь, болай гына әйткәндә, последний срок дип сөйләшәбез инде. 5 сентябрь. Шуңа әйтер идем инде нәрсәкәй. Тәртипсезлек ясап түгел, теге бөтен атрибутларын да эшләп инде чәчүне эшләргә кирәк инде безгә. Әгәр дә без үзебезгә үзебез дошман түгел икән. Чәчү тирәнлеге булырга тиеш. Әйттеләр инде быелгысы елда нигә инде кыш салкынрак килә дип, салкынрак килә. Шуның өчен чәчү тирәнлеге булырга тиеш. Һәм катоклау. Шулай булмаса, аның сакланышы начар булырга мөмкин, дип. Алла бирсә әйтәм, менә иртәгәдән ни, көннәр ачылырга тиеш. Давай, безгә инде эшләп торганда өч көн сорап җитә инде, өч-дүрт көн, алай гына әйткәндә шуңа. Сорагын да, үз сорагын да чәчеп бетерергә Әйе, полный ни белән, давай, әйбәт агротехника белән, көзге бодай монда, давай, карагыз, арттырырга кирәк барыбер. Арышны да чәчми булмый аны, арышсыз мөмкин түгел. Шуңа күрә тиешле пропорциядә, әйбәт сыйфат белән көзге чәчүне башкарып чыгабыз, егетләр, давай, әйдәгез. Көтеп утыра торган мин, без все барып терәлде уже мин әнә теге. Чеш җыюның сәбәпләренең дә берсе шул. Көзге чәчү буенча, төп җир эшкәртү буенча, шуңа күрә все, срок чыгып бара. Аннан сроктан соң чәчеп бару, яз көне тагын була, шулай булгач. Давай, әзерләнеп торыгыз да, тотынасыз. Протравление вопросларын карагыз. Аннан бик аерып тора бит инде бу көзге культураларны хәзер. Нәрсә белән агулай, ничек чәчәбез аны. Бик игътибар белән, бер үк дигәндә, агуламый чәчү белән түгел хәзер менә. Нинди препарат белән агулай, ничә төрле компонент, ничә төрле нигә карата ул. Бик күп бит көзге бодайның язмышы шуннан тора. Сакланып чыгуның язмышы шуннан тора. Шуңа күрә аларны без сөйләдек сезгә. Яз көне дә кирәк икән тагын без сезгә җиткерәбез, ну, аны эшләп чыгыгыз. Так, әй, Рафик. Зәп мәсьәләсенең бармау сәбәбенең беренче чиратта басудагы суктырылган мәйданнан салам алынып бетмәгәнлектә дип әйтәсе килә. Менә без бүгенгесе көнгә 21 мең гектар җирне суктырып алдык бит инде. Алдык. Бөтенесе менә бүгенге көнгә бирелгән сотка мәсьәлә нигезендә 5 мең гектары гына җыйналып алынган. Салам. Салам. 28%. Ничек инде саламны җыйналып алынмаган җирдә бит инде зәп сөреп булмый. Ничек инде ул август-август зәп була инде. Һәр кайсыгыз бит инде монда теге алдагы таблица Руслан. Таблицаны күрсәтәм. Менә монда инде һәр кайсыгыз күрәсез процентлары бар. Суктырылган майданга карата җыйнап алынган процентлар. Яшел күрсәтелгәне бит инде яхшы, анда инде буялмаганы начар дип әйтергә кирәк. Начар. Көндәлек соткага бу әйберләрне биреп барырга кирәк. Һәм салам җыйнауны, аны урнаштыруны җитәрлек күләмдә генә эшләргә кирәк. Кайбер фирмаларның бит инде икешәр, өчәр еллык саламнары фирма территориясендә. Бу бит инде беренче чиратта пожароопасный әйбер. Алла сакласын. Кирәгеннән артыгы нәрсә кирәк? Тем более, инде соңгы елларда без салам белән алай интеккән юк бит инде, 2010 елда да без болай гына әйткәндә иткәнләп чыктык. Но шулай булуга да карамастан инде бөтен басудан да саламны җыйнап алмакчы булып, бөтенесен дә кокоска салып барабыз. Ә таратырга кирәк. Дальше, Руслан. Руслан. Семена салу мәсьәләсе буенча инде. Без бит инде баланс зерно алдык. Баланс зерно алган чагында һәрбер хуҗалыктан инде засыпка семянын үзе хуҗалык белән килешенеп алдык. Бу үзебезгә җитәрлек һәм безнең теге авыл хуҗалыгы министрлыгы таләбендә дә үтәрлек дәрәҗәдә иде бит инде. Менә монда күрсәтелгәннәрдән инде, менә яшел белән күрсәтелгәннәре. Көзге чәчүгә чәчү өчен семеналар анализга китергән хуҗалыклар. Нигез, Башак, Чишмә, ике чишмәдә инде Тамыр, Таң.